Кампи КВН командасы өз видео ролигін әзірледі. Әйдіңіз егітлер. Достар, Кампи КВН командасы Йоршалы шәһәреннән һәм Казанга барган вакытта юлда бик күп кызыклы вакыйгалар булырга мөмкин. Игътибар экранга. Нәрсә, киттекме? Киттек? Нинди шыртыңлыйсың син, ә? Әй, бу әнинеке. О, Казан, килеп җиттек. Тукта әле. Без бит иминне калдырдык. Киттек кире Чаллыга. О, Казан, килеп җиттек. Тукта әле. Бу бит имин түгел. Син кем? Ой, имин. Рульне кем тота? О, ханаңны. Музыка рәсемдер. Здравия желаю, сержант Ибатуллин. Яра, мәгез документны. Зират. Егетлер, күз алдыгызга китерегез. Татар лигасының финалы Уникста булса. Ага, финалы апрель ахырында кар була дип әйт. Менә җитештек, Имсак Барс. 5 минуттан соң уен башлана, тизрәк. Сәмсез? Сәмсез, сез кая? КВНга? Акбарса түгел КВН, Уникста. О, үлгердек. Кампи КВН командасы, рәхмәт дуслар! Кадерле дуслар, Хазина Тур сезне Казан шәһәренә ял итәргә чакыра. Телефон номеры 299 16 67 299 16 67. Biz olib boramiz Tatarcha, Ruscha, Misharcha, Qitaycha, Yaponcha, Amerikancha. Sugma. Рамиль Агдеев, Руслан Харисов, Татар Продакшн, креатив заманча алып баручылар. Шалтыратыгыз 250 101 8.